Менә әле без монда килгәнче Болгар академиясендә аның киләчәге турында сөйләштек. Монда җәйге яшьләр өчен лагерь оештыру мәсьәләләрен карадык һәм киләчәктә ничек итеп эшләргә Россия күләмендә шушы җирлек ислам өчен эшләргә тиеш. Әлбәттә, ислам безнең өчен ул дин генә түгел, ул безнең ата-бабаларыбыздан калган гореф-гадәтләр, безнең телебез. Сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә "Ихтаним хамсан каблал хамс" 5 нәрсә килгәнчә 5 нәрсәнең кадерен бел дип әйтә. Һәм өстәп бер фикеребезне әйтәсем килә. Милләтебез югалганча телебезнең, динебезнең һәм гореф-гадәтләребезнең кадерен бел. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Монда ни өчен килдек? Казанны, Булгарны, Уфаны, Астраханны, бу үтен якларыбыз бүтән кайда яшәсәк тә безнең туган илебез. Ләкин монда Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва салламның сахабалары килеп, безнең Аллаһ Раббыбызны тануга, яшәү рәвешен тануыбызга сәбәпчеләр булдылар. Күңелебез шушында тарта. Бу безнең туган илебезнең иң беренче баш каласы. Менә без монда burunғы Bulgar babalarımızın jirine kildik. Alarga hayır dua kılır üçün, imanda, İslam'da yaşağı bizge sebepçi bulganları üçün sağınıp kildik. Dünya kayni, astı nökile, bugün indikün, şimdi kişacım kaydı iş. İn Rabbim Allah, bir şart koymaysın. Tövbe kıldım, ökündüm, sıyındım özüne, rahmetine, kelimetü temcid. Subhanallah, velhamdülillah, ve la ilahe illallah, vallahu ekber. Ya Rabbim Allah, yarlı kavmini surab, ötünem, kişirsene, Rabbimiz Allah, gafu etsene. İnni e'udu bike min en uşrike bike. Tövbe, bu günlüklerini, hata kimşiliklerini gafu etuşe. Rabbim Allah, uşundaluşe. Lakin rahmeti aşığından üstün bulgan Rabbim Allah sinden yarlı kavunu süreyim, vafu eyle, tövbe kıldım, okundum. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah. Allah.